Саба районы Явлаштау авылыннан мобилизацияләнгән Баһадир Габдрахманов бу көннәрдә гаиләсе белән авылда әнисе Гөлфинур ханым янында кунакта. Ул беренче дулкын белән үк 2022 елда махсус хәрби операциягә китә. Чираттагы ялы вакытында без журналистлар белән дә очрашырга җай тапты. Баһадир Габдрахманов исеме белән генә түгел, сайлаган юлы белән дә баһадир егет. Сөйгәне Чулпан белән кавышып, Казанда төпләнеп, 2 бала үстереп, тормышын көйләп алып барганда, кинәт барсы да яңа борылыш ала. 2022 елның 29 сентябрендә хәрби комиссариаттан шалтырату кабул иткәннән соң Сабага кайтып, кулына повестка бирәләр. Менә шул көннән ул якыннары белән аерылыша. Казан танк училищесында хәрби өйрәнүләр узганнан соң ул 31 октябрьдә башка иптәшләре белән бергә поезд белән Белгородка барып төшә. 13 ноябрьдән аларның часте Сватово юнәлешенә керә. Хәрбиләр телендә алгы сызык, арткы сызык берсен-берсе алыштырып кына тора. Авырлыклар каршында без дуслык белән көчле ди. Дуслар, анда чын дуслар шунда күренә инде. Аннары мен уйланырга вакыт та алмады. Анда мен битәр икет бар иде, берсе шырлады инде. Берсен әнигә алып кайттым. Алар белән аларны ашатып, булай ашау мәсьәләсе буенча башта урагы, аннары артка да чыгып алып кера башладык, үзебез пешереп ашый башладык. Хәрбиләр белән араларны якынайтучы гуманитар ярдәмнәр баһадирлар булган урыннарга килеп җиткән. Бар иптәшләре исеменнән рәхмәтләрен дә җиткерде ул. Ул егетләргә бик зур рәхмәт, алып килеп, шулай торып, бары рискованный яши ул границаның бягына чыккач, бары шул без птичка дип әйтәбез инде, шатыр коптырлар ниләр барып карап, Алла сакласын, андый хәлләр булган. Атта да Лашкар килеп җитәр, фоткаларга төшеп, рәхмәтләрен әйтеп, чәй эчертеп җибәрәбез үзләрен. Бик зур рәхмәт аларга тоже. Монда Саба халкына бик зур рәхмәт җыеп җибәргәннәре өчен кирәкле әйберләр, строй материаллар инде в основном кирәк. Потому что без бер җирдән икенче җиргә күчеп йөрибез. Газинур Абдулловичка да рәхмәт әйтеп китәсе килә. Менә гуманитарный помощь җибәрергә тиеш. Бик күп әйбер җыйды. Мен инде яраланып чыккач, җибәрә алмады. Машина менә Казан экспларга да тоже Саба районын бик поддерживает. Баһадирлар часте хәзерге вакытта Украинаның Авдеевка юнәлешендә. Биредә барган каты бәрелешләрнең берсендә якташыбыз каты яралана. 5 декабрьдә мин яраланып киттем инде. Мен өзім грант-әмітчик, аның вазифасы инде шул якын танıklар якын килә башласа, иләндә халык та җылып тора торган, безнең основной противникны җибәрмәскә инде. Безнең үзебезнең линиялар бар, шул линиядан противникны җибәрмәскә гел сакта торабыз. 2 saat сайын алмашып торабыз без. Аллаһка шөкер. Ашарга җитә, ашарга бар. Ашауны үзебез белән итәбез. Алга кергәндә инде безнең 2 позиция инде. Алга керәбез дә артка чыгабыз. Анда зак яшәп булмый икән алда. Алга кергәндә шул сухпайыклар белән керәбез. Чыккач инде шул барыбер гуманитарный ярдәм килә, ашлар анда шуларны пешереп ашыйбыз инде. Мунчалар кереп, ял итәргә чыгабыз инде. Иң мөһиме, якыннар белән элемтәне өзәргә ярамый ди хәрби. Билгесезлек 2 як өчен дә яман. Хатыны Чулпан балалары бигрәк тә хәбәр көтеп яши. Иртән торуга телефонга карыйбыз. Нинди хәбәр килер? Авыр, бик авыр, алай көтеп утырулары хәбәрсез. 2 бала белән калу бик авыр. Ләкин без үзебездә көч табып, әтиебез исән сау кайтыр дип йөрибез. Өметләнәбез. Бу сугышлар тизрәк тәмамланыр дип өметләнәбез. Баһадир декабрь айыннан якыннары янында. Бу аның 3нче кайтуы икән инде. Санаулы көннәр исә бик тиз үтә шул. 16 мартта аңа тагын ут эшенә кузгалырга кирәк.
Менә ул яраланып өйгә кайтардылар аны. Балалар инде бик сөенеп көтеп балалар. Кайтмаган вакытта инде җылыйлар алар. Кайчан кайта дип инде. Инде кайткач сюрприз белән кайтты инде. Алар инде бик сөенделәр. Сразу килеп ябыштылар. Кулыннан төшмәделәр дә инде. Ул кайткач инде шундый рәхәт, күңелгә җылы кирип китә. Янда булу инде ул бәхет инде менә. Гел бергә йөрисең, кая булса барасың, гел каядыр. Бер-береңнән аерылмыйсың инде. Авылларга кайтабыз ике якка да. Рәхәт инде менә. Әйбәт, янда булганда әйбәт. Озатуы бик авыр. Яңадан менә көннәр килеп җитә башлагач, көннәр санаулы көннәр калгач, бик авыр инде менә китә, менә 2 көн калды, китә дип менә башта шундый уйлар башлана. Нишләтеп, ничек булыр ул анда дип, исән сау гына булсын дип. Бик авыр. Ул көнне бик китерәсе килми инде, бу китәсе көннәрне китерәсе килми. Сузасы килә тагы да. Тагын шулай тузылсын, тагын бер ай булсын дип. Бик авыр. Айрылу авыр, әмма киләсе очрашуларны көтеп яшәүе өметне уятып тора. Баһадирга шул өмет нык булырга көч бирә. Бүген ул якыннары янында булуы белән бәхетле. Язгы бәйрәм һәр хатын-кызны бәхетле итсен дип тели. Халыкара хатын-кызлар көне минем беренчедән искеле әнине, икенчедән мәмим тормыш заматым хатыным Шупанны. Һәм дә инде бөтен минем 2 апай бар, 2 апайны бөтен хатын-кызларны, туганнарны, әбиләрне, бөтен халыкара хатын-кызлар көне белән котлап тәбрик итеп китәм. Дөнья тыныч булсын. Bütün хатын-кызда сугышлар бетсен, bütün хатын-кызда үзләренең сөйгән ярларны көтеп каршы алырга, менә шулай матур гына без ничек бүген икебез утырабыз, шулай утырга язсын. Шул сезгә бәхет, шатлык, саулык, сәламәтлек телим, сабырлык. Сабыр булса, булыр, Алла бирсә. Теләкләр чынга ашсын, ил көннәрдә тынычлык урнашсын. Хатын-кызлар әни, әбиләрне, кешелекне, имин дөньялар гына бәхетле итә.